Xeyirli irte Татарстан дәүләт телевидениесінің яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Ания Гыйбадуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Машиналы ярдәм Саба районыннан махсус операцияда катнашучыларга райондашлары иң кирәкле әйберләрне төяп җибәрде. Әгъзамов укулары Казан федераль университетында Флорид Әгъзамовка багышлап традицион фәнни-гамәли конференция узды. Һәр халыкның үз изе бар. Түбән Камада милли мәдәниятлар мозаикасы дип исемләнгән фестиваль үткәрделәр. Бүген 20 февраль булытлы һава торышы. Синоптиклар фаразлавынча, кар явуы урыны белән буран булуы ихтимал. Көндез һава температурасы 6-11 градус салкын. Юлларда бозлавык. Махсус хәрби операцияда катнашучы хәрбиләргә гуманитар ярдәм җыю дәвам итә. Республиканың Саба районыннан иң кирәкле әйберләрне төяп, машиналар юлга кузгалды. Райондашларның бердәмлеге авыр вакытта сынала. Күптән түгел озатылган гуманитар ярдәмнән соң икенчесен тиз арада туплап өлгергәннәр. Хәрби хәрәкәт зонасында булган ир-егетләр туганнары белән элемтәне югалтмаска тырыша. Менә аларга нәрсә кирәк, шуны җибәрергә тырышалар инде. Бу ел өстәлдә безнең менә ул отоплениягә яраклы шәмнәр яңаша уйлап тапкан. Зал яна торган. Парафиновый. Отставкадагы майор Илгизәр Идрисов районның боевое братство җәмгыяте вәкилләре белән бергә 3нче тапкыр гуманитар ярдәм алып баруда катнаша. Менә администрациядә инде машиналар белән ярдәм итә. Аларның анда түзмәслек түгел дип әйтмим мин, түзәрлек, яшәрлек. Булай инде менә ярдәм итеп торсак без аларга бик яхшы булыр иде. Байлар сабасында яшәүче Җәмил Янгушинның Украинага 4нче тапкыр баруы. Уллары өчен утка да, суга да керергә әзер. Улларын да бер-берсен кайгыртып, кирәк вакытта якларлык ир-егетләр итеп тәрбияләгән. Анда күп әйберләр Рәис Нургалиевич та җибәрде, халык та җыеп бирде, бик күп иттереп теге частный посылкалар бик күп. Аларны уже хәзер анда 3-4 машина алып бардык. Ярдәм җыю турында сөйләгәндә, волонтерлык хезмәте турында да әйтмичә калып булмый. Волонтерлар шәмнәр ясый, кирәкле әйберләрне тегә. Бу эшкә ярдәмгә килүче һәркемгә сөенә алар. Изге эштән читтә калмыйк. Саба һәм Теләче районының хәрби комиссары Фәнис Закиров җитәкчелегендәге гуманитар йөк ерак юлга чыкты. Аларның сәфәре бу юлы тагын да ераграк. Гуманитар ярдәм белән бергә егетләргә 2 УАЗ, 1 Нива машинасы да тапшырыла. Ләлә Зайнуллина, Рәйлә Галәвиева, Татарстан яңалыклары өчен Саба районыннан. Язучылар берлегендә Татарстанның күренекле тарихчылары белән хәзерге татар әдәбиятында тарихилык темасына түгәрәк өстәл форматында фикер алышу узды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Татар әдәбияты дөньясының иң төп темалары әлеге ишек артында әңгәмә форматында уза. Һәм бүгенге төп тема тарих. Язучылар белән галимнәр бергәләп балалар өчен кызыклы һәм аңлаешлы булырдай тарихи китаплар әзерләргә җыена. Язучылар берлегендә тарихи темага язучылар һәм тарихчылар ничек итеп тарихи темаларны халыкка якынайтырга, тарихыбыздагы әһәмиятле вакыйгаларны, шәхесләрне популярлаштыру турында сөйләштеләр. Милли үз аңны тарих белән бәйләп үстерү замана таләбе. Әлегә бездән ерак торган достаннар мәсьәләсенә килсәк, аларда гомумән фольклорда халыкның милли аңы саклана. Достаннарда тарихи вакыйгаларда яшәү һәм фикерләү рәвешләре дә ничек бар, шулай кирип калган. Бер-бер аңларга кирәк инде әдәбиятлар әлбәттә теге менә безнең тарихчылар язган кебек чыганакларга берегеп объективлык эзләп гәрчә тарихтан объективлык эзләп ул бит четерекле инде. Ул үзгәртерлерәк әлбәттә илкә, ләкин тарихны белмәсәң, барыбер теге фантазиягә дә чимал калмый бит. Дамир Исхаков катлаулы тел белән язылган достаннарны балалар өчен адаптация ясарга тәкъдим итте. Галим мисал итеп Идегәй Шура Батыр достаннарын китерде. РКЛ Зайдулла балалар өчен достаннар буенча хрестоматия язуны мөмкин эш дип фаразлады. Нинди формада оештырыласын уйлап бетергә кирәклеген дә ассызлыклады. Иншаллах, бу өлкәдә дә буз кузгалды дип уйларга кирәк. Искәндәр Гыймалдинов, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары.
Шығарылышыбызны Татарстанда нәшір ителүче газета-журналларда игътибарга лайык язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар телендәге газета-журналлар укуыбызны дәвам итәбез. Белмәсәгез белегез, баланы туганнан алып 3 яшькә кадәр тәрбияләү өчен аз да түгел, күп тә түгел 1 370 000 сум акча кирәк. Россиядә яшәүче әниләрнең исәп-хисабы шундый. Баланы акчага салып исәпләү дөрес түгеллеген аңласак та ансыз да булмый, дип яза Ватан Татарстан газетасы. Бала хакы күпме тора? Бала үстерүчеләргә дәүләт ярдәм итәме? Газета хәбәрчесе әнә шул сорауларга җавап эзләгән. Декабрьнең соңгы көннәрендә игълан ителгән җанисәп нәтиҗәләре әле һаман да күңелне тырнап тора. Ни өчен татарлар 600 меңгә кимегән дә аларны кайдан эзләргә? Ни өчен кайбер төбәкләрдә татарлар саны коточкыч дәрәҗәдә кимегән? Ватан Татарстан газетасы хәбәрчесе читтә яшәүче милләттәшләребез белән шул сорауга җавап табарга тырышкан. Газетада яратып укылатан тагын бер язма Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Рауль Шәрәфи белән әңгәмә. Танылган артистның җанисәп мәсьәләсенә карашы үзенчәлекле. Фикерне тулырак китерү өчен мин аны укып күрсәтәм. Мин аны шулайрак булыр дип фаразлаган идем инде. Аны күпме булуына карап түгел, күпме кирәк дигән принциптан чыгып эшлиләр. Бу җәһәттән татарларга да үпкәм бар. Үз балаларын күрәләтә урыслаштыралар. Әнә безнең язучыларның балалары урыс шагыйре, урыс прозаигы булып китә. Үзеңнең балаңны да татарчага өйрәтмәгәч, оныгым Шадыны мисалга китерим әле. Ул хәзер Мәскәүдә, гел урыс мөхитендә, ләкин татарча менә дигән белә. Мәскәүдә яшәсә дә безнең белән бер вакытта да урысча сөйләшкәне юк. Шулай булгач, тәрбия гаиләдән килә. Монда кемгәдер сылтысы юк. Дөрес сүзгә җавап юк дип әйтәсенә кала. Казан утларының 2нче саны Рәмис Әймәтнең татар теле, бүрелек кебек кыю, актуаль шигырьләрен үз эченә алган тупламасы белән ачыла. Илгиз Зәйниевның Шия тауы дип исемләнгән 2 пәрдәлек драмасы белән Уфада яшәп иҗат итүче Әлфис Гаязовның хат алышу поэмасы да укучыларда кызыксыну уятыр дип уйларга кирәк. Укучылар көтеп алган тагын бер әсәр Фирдәүс Гыймалдиновның Урда ханы үзбәк исемле тарихи романның дәвамы. Милләтең белән горурланасың килсә, нәкъ менә шундый тарихи романны укып чыгарга кирәктер ул. Безнең Бирас журналы да татарның тарихында җуелмаслык эз калдырган Алтын Урда темасын алга ук чыгарып биргән. Баксаң, Алтын Урда җирләре саналган Кавказ, Крым, Азов буе, Ульян өлкәсендәге Ундыр минераль суларыннан шул ук вакытта файдалана белгәннәр икән. Чыннан да һәр яңалык ул онытылган искелек. Әлеге журналда Сибир татарлары һәм алардан чыккан күренекле иганәче Нигматулла Хаҗи Карымшак Сейдуков турында кызыклы язмалар да урын алган. Татар халык җыры Рамайның дөньяга туу тарихы да күңелгә тия торган итеп бирелгән. Симбикә журналында исә халкыбызның фидакар, кишле хатын-кызлары турында шактый күп язмалар басылган. Шулар арасында иң гыйбрәтлесе заманында журналда эшләгән, бөтен гомерен халкына хезмәт итүгә багышлап та репрессия корбанына әверелгән Абруй Сейфи турындагы язма. Кеше язмышы чүпкә дә тормаган заманалар кабатлана күрмәнсез иде дип телисең мондый язмаларны укыганда. Гыйбрәт булсын дип, буыннан буынга килгән мәңгелек тормыш кыйммәтләребез тузмасын, фикер сөришебез кыйбладан адашмасын дип, укыйк вакытлы матбугатны дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Февраль айы кыска булса да вакыйгаларга бай. Казан Федераль университетының милли һәм глобаль медиа ишаралары кафедрасы укытучылары ел сайын Флорид Әгъзәмовка багышлап фәнни-гамәли конференция уздыра. Ул беренчедән остазның нәкъ менә шушы айда дөньяга килүе белән бәйле, икенчедән аның эшчәнлеген өйрәнү дәвамчыларының фәнни карашларын, фикерләрен киң җәмәгатьчелеккә җиткерү форсаты. Әгъзәмов укулары дип аталган фәнни-гамәли конференциядан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Флорид Әгъзәмов узган гасырның 2нче яртысында республикабыз өчен, алай гына да түгел, бөтен Идел буе бигрәк тә милли татар журналистикасы өчен кадрлар әзерләүнең, тәрбияләүнең башында торды. Бу халыкара статуска ия булган конференция, шуңа күрә монда журналистика, медиа чараларының яшәеше белән бәйле бик күп проблемалар күтәрелә. Чит илләрдән дә чыгышлар бар. Инде бигрәк тә бүгенге вазгыятьтә журналистиканың вазифалары ничегрәк үзгәрә. Катнашучыларны Татарстан журналистлар берлеге җитәкчесе Илшат Әминов исеменнән Ралия Фәтхетдинова сәламләде һәм остазы белән бәйле хатирәләрен яңартты.
Социалист Татарстан газетінің исемін алмаштыра башлайды. Нинди исем берек, нинди исем берек. Шунда Агзамов әйткән, ойлаған, ярар булсын ватаным Татарстан дип. Ул да бит аның идеясы. Менә шундый кешеләр хәзер безгә җитеп бетмәй әлбәттә. Гаммәви чараларның глобаль иҗади индустрия өлкәсендә урыны, аларга ясалма акыл тәсире турындагы докладлар яңа заман журналистикасына багышланса, тарих фәннәре докторы Резида Даутова милли телевидение үзенчәлекләрен, доцент Роман Баканов телевизион тәнкыйтьне тикшерүләрен бәян итте. Журналист Сәрия Җиһаншина Сөембикә журналы тарихын беренче саннарыннан өйрәнә. Мен аның фельетоннарының телен, тел стиль үзенчәлеген өйрәнеп, беренче, икенче курста курс эшләре язган идем, 5-гә якладым. Һәм инде ул курс эшләрен яклаганда үзе бик канәгать булып, бик шатланып рәхмәт әйткән иде. Флорид Агзамовны кем генә искә алса да, аның гомер буе һөнәренә тугры калуын, фәнни тикшеренүләренә хилафлык китерми, газета, журналлар белән хезмәттәшлек итүен, мәкаләләре, фельетоннары, гамле әңгәмәләре һәр даим басылып килүен искәртә. Язмыш диләр. Флорид белән без икебез яшәребездә үзара якын иде. Һәм бер коридорда бүлмәләребез каршыгына утырып эшләдек без аның белән. Мин Татарстан яшәрендә идем, ул Татарстан газетасында иде. Һәм менә баштан ук инде тыныч, төпле, башта уйшанланып тыңлый, әкрен генә тыңлый, ана уйлап үзенең фикерен әйтеп куя. Гади укытучы гына түгел иде ул Флорид Агзамов, чын мәгънәсендә остаз. Ул доктор, профессор дәрәҗәләренә дә ирешә алыр иде. Тукай журналист дип аталган хезмәте аңа лаек, әмма ул бик тыйнак иде. Гуманизм принципларын алга сөрде. Аңа багышланган китаплары да бар. Конференциянең дә җыентыгы әзерләнә. Күрсәтеп китәсем килә, ул безнең ел саен әзерләнеп килә торган җыентыклар. Менә без 19-нчы елга җыентык. Менә без инде безнең 20-21 елга пандемия чорындагы берләштергән җыентык. Һәм менә узган ел без инде 22-нчы елда шуйык менә шундый калын итеп шуйык җыентык әзерләдек. Бу конференция материаллары. Монда җибәргән һәркемнең эше урнала һәм халыкара конференциянең катнашучысы булып тора. Флорид Агзамов укулары ул фәнни гамәли чарагына түгел, ул остазга мәдхиядә. Фидакар остазлар онытылмый. Флорид Агзамов киңәшләре дә шәкертләрнең күңел түрендә. Мөршидә Җиһан, Ирик Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны дәвам иттерәбез. Быел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елы буларак игълан ителде. Шул уңайдан Түбән Кама районының халык иҗаты йорты янында милли мәдәниятләр мозаикасы дип исемләнгән фестиваль гөрләп үтте. Татар халкы моңлы җырлары белән генә түгел, дәртле биюләре белән дә дан тота бөтен дөнья татар конгрессының Түбән Кама бүлеге мөхтәрәм кунакларны гармун көйләре белән каршы ала. Бәйрәм күчтәнәче җәйге табигатьнең барлык шифасын, тәмен үзенә сеңдергән үләнле чәй һәм милли ризыклар. Здравствуйте, гости дорогие! Дуслык бәйрәмендә төрле милләт вәкилләре әзерләгән татлы ризыктан теләге булган һәркем авыз итә алды. Башкортлар чатырында курай моңнары яңгырады. Керәшен җәмгыяте матур җырлары белән сөендерде. Түбән Камада милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елы рәсми рәвештә ачылды. Тантана халык иҗаты йорты янында узды. Милли мәдәниятләр мозаикасы фестивале төрле милләт вәкилләрен бер мәйданчыкта җыйды. 60 ел элек шушы җирлеккә килеп, беренче кадак кагып, бүген инде республика күләмендә түгел, Россия күләм, дөнья күләм танылган шәһәрләрне төзегән һәрбер халыкның, һәр милләтнең үзенең изе бар. Һәм инде мин беренче рәттә бүген рәхмәт әйтәсем килә. Шуннан да тату булып, бердәм булып эшләүнең нәтиҗәсе бүген яшәгән матур шәһәребез. Бүгенге көндә безнең халыклар дуслыгы йортында 15 милләт эшләп килә. Хәзер инде ачырга быел планлаштырабыз, Алла бирсә, казаклар оешмасын. Бәйрәм концерт программасы белән үрелеп барды. Сәхнәдә җирле артистлар һәм иҗат коллективлары чыгыш ясады. Теләге булган һәркем күңелле уйнарда катнаша алды. Менә инде кызык булды, биебез, җырлыйбыз, йөрибез рәхәттән. Бөтен өсте костюмнарда балаларны уйнаталар, биетәләр. Бик күңелле.
Нинди милләт вәкилләре булуына карамастан йөзләгән кеше кулга-кул тотышып әйлән-бәйлән уйнадылар. Халыклар дуслыгы, Түбән байлыгы. Әлеге фестиваль моңа ачык дәлил ди оештыручылар. Альбина Вәлиева, Рафаль Рақыпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән. Теманы мәдәни тормыш сәхифәсе дәвам иттерә. Бу атнада узачак мәдәни чаралар белән Динә Нәҗметдинова таныштыра. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе. Сезнең белән мин Динә Нәҗметдинова. 20 февраль көнне Уникс концертлар залында Роберт Болотный җитәкчелегендәге данлыклы «Синяя птица» төркеменең концерты. 21 февраль көнне Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрында «Илүф яки гүзәл кыз Хәдичә» спектакле. Режиссеры Ринат Аюпов. 22 февраль көнне сәгать иртәнге 11-дә һәм 1-дә Сабир Өмитбаев исемендәге Минзәлә дәүләт драма театрында «Онытмаска иде үткәне» дип исемләнгән әдәби драматик хатирә. Герой шагыйрь Муса Җәлил шигырьләре, документаль истәлекләр белән үрелеп барган шигъри музыкаль композицияда яшь кыз Миләүшәгә хәтер сугыш вакытындагы берсеннән-берсе гыйбрәтле язмышлар хакында сөйли. Режиссеры Ильяс Закиров. 23 февраль көнне сәгать кичке 7-дә Әтнә Татар дәүләт драма театрында 2 пәрдәдән торган «Кыз урлау» исемле музыкаль комедия. 23 февраль көнне Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә сәнгать сөючеләр өчен «Жизель» балеты тәкъдим ителә. 24 февраль көнне сәгать кичке 6-да Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт драма театрында «Былганчык еллар» мөхәҗирләр спектакле. Спектакль иске татар авылының көнкүреше, гореф-гадәтләре, Төркиягә күчеп китүләре һәм андагы аянычлы язмышны сүрәтли. Мине таныштырды бу әсәр белән Салимҗанов Марсель Хакимович. Мин хәзер инде төгәл искә төшерә алмыйм. Каян килеп чыкты ул сөйләшү. Әмма дә ләкин ул миннән сорау алды. Менә шундый бер әсәр бар ди. Татар әдәбиятында. Махмуд Галәү дигән кеше менә ике роман буенча бер китап чыгарганнар. Син укыдыңмы? Мин юк, ишеткәнем дә юк. Менә ул беренче мәртәбә мине таныштырды. Хисләр, нинди уйлар тудырды ул беренче танышу. Мин хәзер инде аны үзем дә төгәл әйтә алмыйм. Әмма дә ләкин мин нишләптер яна башладым бу әсәр белән. Хәтта мин әле Шамил Зинурович белән сөйләшеп, мин экспедициягә киттем Төркиягә. Шул мөхәҗирләр 19 гасыр ахырында күчеп киткән Төркиядәге авылларга үзем барып килдем, видеокамера белән бардым, таныштым. 25 февраль көнне сәгать кичке 5-тә Кәрим Тинчурин исемендәге дәүләт драма театрында «Хыялы» спектакле. Спектакль тамашачыларны дулкынландыргыч һәм шул ук вакытта көлкеле вакыйгаларның оста бирелеше белән җәлеп итә. Тамашачыларны көтелмәгән финалга китереп чыгара һәм беркемне дә битараф калдырмый. Режиссеры Илшат Мөхәддинов. 27 февраль көнне Туфан Миннуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театрында сәгать 7-нче яртыда «Көлмәгез, мин үләм» исемле спектакль. Авторы Мансур Гыйләҗев. 26 февраль көнне сәгать иртәнге 11-дә Салих Сайдашев исемендәге дәүләт зур концерт залында «Кымлы маҗаралар» дип аталган чара. Әлеге кичәгә бөтен гаилә белән барырга тәкъдим ителә. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар шулар иде. Үзегезне рухи яктан үстерәсегез килсә, концертларга, спектакльләргә, күргәзмәләргә рәхим итегез. Мин Динә Нәҗметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Хәзер татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә. Бүген сүз Татарстанның халык җырчысы, Бөек Ватан сугышында катнашкан кабатлы Мастауш иясе Габдулла Рәхимкулов турында. Исән булса, халкыбызның яраткан сөекле җырчысына 97 яшь тулар иде. Халкыбызның күренекле җырчысы Габдулла Мөхәммәд Галим улы Рәхимкулов күп балалы икенче гаиләсендә туга. Габдулла кечкенәдән җырларга ярата. Мәктәптә укыганда төрле сәнгать чараларында актив катнаша. 1943 елда сугышка алына. Суслонгер хәрби әзерлек лагерендә яшь сугышчы курсы уза. Харьков шәһәрен азат итүдә катнаша.
1944 елдан ил шикендә хезмәт итә. 1950 елда Магнитогорск шәһәрендә училище тамамлап, тау тоқымнарын шартлатучы мастер таныклыгы ала һәм шахтада эшли башлый. Җырга, сәхнәгә булган мәхәббәте аны металлурглар мәдәният сарае каршындагы татар драма түгәрәгенә китерә. Шунда рәхәтләнеп җырлый башладым. Бәхетемә ирештем кебек тоелды дип искә ала Габдулла Рәхимкулов. Аннары минем җырчы булып китүемә сөекле җырчыбыз Рәшит Вахаповның да өлеше зур. Аның бригадасы берничә мәртәбә Магнитогорскига концертлар белән килде. Шунда ул миңа синең урының профессиональ эстрадада диде. Казанга кайтырга чакырды. 1954 елда Казанга кайткач Габдулла Рәхимкулов ТССРның дәүләт җыр һәм бию ансамбленә эшкә алына. Озак та үтми ансамбльнең сәнгать җитәкчесе Зөләйха Әхмәтова Габдулла Рәхимкуловка хор төркеменә кушылып, Сарман җырын башлап җырларга тәкъдим итә. Җыр радиога языла һәм башкаручысына зур популярлык китерә. Рәхимкулов башкаруында Сарман җырын тапшыруны сорап, татар радиосына хатлар ява башлый. Біраздан җырчы эстрада бүлегенә күчеп, үзенең концерт төркемен оештыра. 1961 елда Казакстанда татар эстрада бригадасында эшли. 1962 елда татар дәүләт филармониясе директоры Хадича Калинина Рәхимкуловны авырып киткән Рәшит Вахапов бригадасына чакыра. Үзәкне өстергеч моңлы, матур тавышлы Габдулла Рәхимкуловның җырлары кешеләрнең йөрәгенә үтеп керә. Аның чыгышлары һәр кайда зур уңыш белән үтә. Клублар шыгырым тулы була. Тамашачылар сорауы буенча Рәхимкуловка хәтта бер авылда икешәр концерт куярга туры килә. Җырчының репертуарын халык җырлары, композиторлар Сара Садыйкова, Захид Хабибуллин, Рөстәм Яхин, Әнвәр Факиров, Исмай Шамсетдинов, Фасил Әхмәтов, Хыснул Вәлиуллиннарның вокаль әсәрләре тәшкил итә. Татар халкының борынгы озын көйләрен Рәхимкулов айрыша зур осталык белән җиренә җиткереп башкара. Мин үзем татар халык җырчысы буларак, хәзерге заманда, мәсәлән, хәзерге яшьләребез безнең күбесенчә аңламыйлар алар үзләренә нәрсә кирәгендә. Алар күбрәк итеп алып җырласыннар иде, тыңласыннар иде, үзебезнең халкыбызның милли матур көйләрен һәм биюләрен өйрәнсеннәр иде. Шундый зур теләгем бар минем хәзерге заман яшьләренә. Композиторларның кайберләре аның өчен махсус иҗат итә. Бер гүзәлен сагынам Шишмәнең, Арча кичләре, Балкый Шаймырза утлары, Кайтыгыз торналар, Кирфегеңә тамырмын мин шундыйлардан. Табигать тарафыннан мул бирелгән таланты, искиткеч тырышлыгы Габдулла Рәхимкуловка профессиональ сәхнә остасына әверләргә ярдәм итә. Җырчы 40 елдан артык үз халкына чын күңеленнән эшкерсез рәвештә хезмәт итте. Үзенең бенефисында Габдулла Рәхимкулов Ходай миңа 100 гомер бирсә дә, тамашачым белән үткәргән шушы язмышымны абатлар идем. 40 ел иҗат гомеремдә мин татар яшәгән бер җирдә дә булмыйча калмадым. Миңа үз гомеремдә буш залларга карап җырларга туры килмәде. Ул яктан мин бик бәхетле дип әйтә. 1979 елда лаеклы ялга чыкса да, ул әле тагын 15 ел буе үзенең концерт төркеме белән республика буйлап чыгышлар ясый. Хезмәттәшләре аны тамашачысын бик хөрмәт итә торган югары культуралы, киң күңелле, ярдәмчел, затлы кеше буларак искә алалар. 1970 елда Габдулла Рәхимкулов ТССРның атказанган артисты исемен ала. Яраткан җырчысына халык үзе күптән чын бәяне куйса да, Татарстанның халык артисты исеме аңа иҗат әһелләре һәм гади җыр сөючеләрнең күп санлы мөрәҗәгатьләренә җавап итеп 1996 елда гына бирелә. Җырчы 1997 елның 9 октябрендә Казан шәһәрендә йөрәк өягеннән вафат була. Кече Шаймырза авылы зиратында җирләнә. Казан урамнарының берсе халкыбызның сөекле җырчысы, улуг шәхесебез Габдулла Рәхимкулов исемен йөртә.
Ғаптулла Кариев театры Шираттағы премьера тәқдим итә. Шул уңайдан бүгін Хайырлы күн Татарстан тапшыруына қонаққа театр директоры Луиза Янсуарның келуі күтілә. Яңалыклар шығарылышы тәмам. Біз сіздің білән сау булашабыз. Исән имен булыгыз.